Якынлашып килүче Рамазан ае турында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Атакум Рамазану шәһру бәрәкәтин, югникумуллаһу фихи, фә юнзилур рахмата ва яхутул ва яхутул хатая ва ястаҗибу фихи дугаа, фә янзуруллаһу иля танафусикум ва юбаһи бикум малаикатаху, фә аруллаһа мин анфусикум хайран." فإن الشقي من خرم فيه ورحم فيه رحمة الله عز وجل. Губәдә радыяллаһу анһудан риваять кылына, Рамазанга якынлашып килүче көннәрнең берендә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, бик бәрәкәтле булган ай Рамазан ае якынлашты. Бу айда Аллаһ Тәгаләнең игътибары сезгә юнәлгән. Ул сезгә үзенең рәхмәтен иңдерә, гөнаһларны гафу итә. Догаларны кабул итә, Аллаһ Тәгалә сезнең яхшы эшләргә омтылуларыгызга карый һәм фәрештәләр алдында горурлана. Шулай булгач, Аллаһ Тәгаләгә яхшы гамәлләрегезне күрсәтегез. Чынлыкта, кем бу айга ирешеп тә Аллаһ Тәгаләнең мәрхәмәтеннән мәхрүм кала, ул кеше бәхетсездер, ди. Бүген 24 нче Рамазан, айларның солтаны булган Рамазан аеның соңгы 10 көне, ягъни уттан котылу көннәре бара. Аллаһ Тәгалә тоткан уразаларыбызны кабуллардан кылып, һәммәләребезне дә уттан э, котылучылардан булуыбызны насыйп кылсын. Бу айга ирешеп тә, уразалар тотып та Аллаһ Тәгаләнең мәрхәмәтеннән мәхрүм калып бәхетсез булучылардан насыйп кылмасын. Рамазан ае айларның солтаны. Аның башка айлардан өстенлегенең берничә сәбәбе бар. Бу айда Кадер киче була. Кадер кичендә Ләүхул Мәхфуздан күк йөзенә Бәйтел Гыйззәгә Коръән иңдерелә. Ул кичәне Аллаһ Тәгалә мең айдан да хәерлерәк ди. Икенчесе, бу айда аят-аят булып, аерым сүрәләр булып җир йөзенә Коръән иңә башлый. Өченчесе, иң төп сәбәбе, Аллаһ Тәгалә үзенең мәрхәмәте белән елның бер аен ахирәттә мәңгелек бәхеткә ирешү өчен билгеле бер вакыт итеп кылды. Үзләренә бирелгән мөмкинлекне дөрес аңлаган мөселманнар бу айда тормышларын Коръәнгә һәм сөннәткә генә таянып алып барырга тырышалар һәм шулай итеп Рамазан гаетенең иртәсенә кадәр олуг әҗер-савапларга һәм гөнаһларының кичерелүенә ирешәләр. Сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи вәссәламгә үзенең өммәтенең гомер озынлыгы күрсәтелә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәссәламгә ул элек булган өммәтләрнең гомер озынлыгы белән чагыштырганда бик кыска булып күренә. Ул үзенең өммәтен башка өммәтләр кылган кадәр изге гамәлләр кыла алмаслар дип борчыла. Бер вакыт пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәссәлам үзенең сәхабәләренә Бәни Исраил кавеменнән булган Шамгун Гази исемле бер кешенең кулына корал алып, мең ай Аллаһ юлында сугышканлыгы, ә төннәрен гыйбадәттә уздырганлыгы турында сөйли. Мөселманнар бу вакыйганы ишеткәч, үзләренең дә Аллаһ юлында шул кеше кадәр тырышлык күрсәтә алмаулары өчен бик нык борчылалар. Шуннан соң пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәссәламгә Һәм аның өммәтенә рәхмәт буларак Әл-Кадр сүрәсе иңә. Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә: Әгуду биллаһи минәш раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Инна анзалнаху фи ләйләтил кадр. Ва ма адрака ма ләйләтул кадр. Ләйләтул кадри хайрун мин алфи шәһр. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر Сәламун һия хәтта мәтләгыйл фәҗр. Аллаһ Субхану Тәгалә әйтә, тәхкыйк без Коръәнне иңдердек кадер кичендә. Сиңа кадер кичнең шәрәфәтен һәм аның хикмәтен нәрсә белдерде? Кадер киче мең айдан да хәерлерәк, саваплырак, мең ай кылган гыйбадәттән артыграк. Кадер кичендә Җәбраил һәм башка фәрештәләр иңәрләр. Раббларының теләге белән һәр кешегә билгеләнгән бер еллык тәкъдире белән. Кадер кичендә намаз, Коръән укып, ураза тоткан мөэминнәргә фәрештәләр Аллаһыдан сәлам укырлар. Кадер киченең дәвамы кояш баеганнан башлап таң атканчыга чаклыдыр, дип безгә Аллаһ Субхана Тәгалә шул Кадер кичендә әйтә. Кадер киче Аллаһ Тәгаләнең үзенең колларына булган рәхим шәфкатьләренең берсе. Бу кич адәм баласына Раббысы тарафыннан бирелгән җиңеллеккә ирешү өчен зур форсат. Чөнки шул бер кичнең озынлыгы 1000 ай, ягъни 83 елда 3 ай булган гомердән дә хәерлерәк. Бәрәкәтле ай ахырына якынлашты. Чынлап та бу айда мөселманнар намазларын, Коръән укуларын арттыралар. Хәтта үзен мөселман санап, гамәл-гыйбадәтләрен кылмаучылар да Рамазан аенда уразаларын тотарга тырышалар. Шайтаннарның богауда булулары сәбәпле, адәм баласының баласын начарлыкка өндәүче юк. Җәһәннәм ишекләре ябылу сәбәпле, ул җәһәннәмгә алып баручы начарлыкка этәрүче гамәлләрдән читләшә. Җәннәт ишекләре ачылу сәбәпле, үзе аңлап бетермәсә дә җәннәт исен тоеп, яхшылыкка омтыла. Җәннәткә илтә торган яхшы гамәлләр генә эшләргә тырыша. Әгәр адәм баласы Рамазан аенда ай буе ураза тотып, төннәрен намаз укып, Коръән укып үткәрсә, ул бу кичәнең бәрәкәтен алырга ныграк омтылачак, кичәләрен намазда үткәрәчәк һәм теләгенә ирешәчәк. Гыйбадәтсез күңел, әлбәттә, кадер киченең тәмен тоймый, ул аңа омтылмый һәм аның бәрәкәтеннән мәхрүм кала. Кадер кичен гыйбадәт кылу ул 1000 ай гыйбадәт кылудан да өстенрәк. Ул кичне кылган гыйбадәтләре өчен аңа әҗер-саваплар гына барып калмый, бәлки аның булган гөнаһлары да бетерелә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Ман кама ләйләтел кадри иманан ва ихтисабан, гуфира ләһу ма тәкаддама мин замбихи." Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Кем дә кем Кадер кичәсен иман белән һәм әҗер-савап өмет итеп гыйбадәткә үткәрсә, үткән гөнаһлары кичерелер." Хәдисләргә, күп кенә галимнәрнең фикеренә нигезләнеп, бу кич 27 нче Рамазанның киче дип фаразлана. Әмма төгәл бу кичтә булуы аныклап әйтелми. Күпчелек хәдисләрдә әйтелгәнчә, аны Рамазан аеның соңгы ун көнлегендә, так төндә, так көндә, ягъни Рамазанның 21 нче, 23 нче, 25 нче, 27 нче һәм 29 нчы көннәрендә эзләргә кирәк. Бу кичнең кайчан булуы Аллаһ э, Тәгаләнең рәхмәтенә җаны-тәне белән омтылган сәхабәләрне шулкадәр кызыксындыра, хәтта алар бу кичә турында төшләрендә күрә башлыйлар һәм төшләрендә күрәләр. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм бу хакта үзенең бер хәдисендә әйтә: "Күрәм, сезнең төшләрегездән Кадер киче Рамазанның соңгы 10 киченең берсенә туры килә. Кем аны эзли торган булса, аны соңгы 10 кичтән эзләсен, ди. Бу кичнең әйткәнемчә кайсы кичтә икәнлеге төгәл генә әйтелмәсә дә, төгәл генә билгеләнмәсә дә, кичнең торышына карап сиземләргә була. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, Кадер киче якты да, эссе дә, суык та түгел. Ул кичтә болыт та, яңгыр да юк, җил дә исми һәм ул кичтә йолдызлар да атылмый. Шулай ук Кадер киче тәмамланып, кояш чыгышына карап та бу кичнең чынлап та Кадер киче булганлыгын да белергә була. Ягъни Кадер киче үткәннән соң таң атканда кояшның чыгышына карап та белергә була. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, Кадер киченең галәмәтләреннән Кадер киче тәмамланган иртәдә кояш ак булып, күзне чагылдырмый торган булып, тас кебек түп-түгәрәк булып чыгар ди. Бу кичне намаз укып, догада дога кылып үткәрергә кирәк. Кичнең олуглыгын, дәрәҗәсен танып, Аллаһның ярлыкавына омтылган кеше соңгы 10 көнен ихтикафта уздыра. Без Рамазан аена яңа туган айга карап керәбез. Безнең якта болытсыз көннәр бик сирәк булу сәбәпле елда күреп торабыз, бәхетләр чыга, бүген керергә, иртәгә керергә, быел да хәтта әйтүчеләр булды. Диния назаратыннан көне билгеләнгән булса да, бүген уразадан чыгыгыз дип э, инде э, ниләрдә шундый сообщениеләр дә булды. Шулай булуга карамастан, без инде э, Диния назаратының фәрманын үтәп, Рамазанга кердек. Һәм инде шуңа күрә аның инде гөнаһы булмаса да ялгышырга мөмкин, так көне булырга мөмкин, без так дигәне җеп көне булырга мөмкин. Шуңа күрә дә 10 көн ихтикафка керәләр, 10 көн мәчеттә торалар, гыйбадәт кылалар. Һәм инде менә бу көнне Аллаһ субхана тәгалә Инде безнең ялгышларыбызны гафу кылыр, иншалла. Ә инде бу кичен тә менә шу без утырган көнне нинди догалар кылырга кирәк соң дигәндә, моңа җавап булып Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлламнең Гайшә анабызга биргән нәсихәте тора торгандыр. Ган Гайшәтә әннәһә калат я Расуллаһи араайта ин вафакту ләйләтәл кадри ма әдгу кала тәкулина Аллаһумма иннәкә гафуун тухиббул гафва фагфу ганни. Гайшә радияллаһу ганһа пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнән сорады. Я Расулла, әгәр дә мин Кадер кичәсенә туры килсәм, ничек дога кылыйм дип. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте: "И Аллаһ, син гафу итүче, гафу итәргә яратасың, мине гафу ит дип әйт диде. Аллаһумма иннәкә гафуун тухиббул гафва фагфу ганни." Рамазанның ахыры көнендә ирләргә аз булганда бер тәүлек кадәр мәчеттә гомер кичереп, хатын-кызларда кызларга өйләрендә намаз укый торган җирләрендә утырып ихтикаф кылу сөннәттер. Һәм инде безнең дә бүген көндә шушы кичәне тотарга, шушы кичәгә ирешергә теләгән кардәшләребез әлбәттә киләләр. Инде мәчетләрдә ихтикафта булалар һәм инде дөньяларын калдырып торып, Аллаһ Субхана Тәгаләнең рәхмәтенә ирешү нияте белән инде шушы 10 көнне гамәл гыйбадәттә, намазда, догада үткәрәләр. Һәм инде ихтикаф кылучы ирләр мәчеттә ашарлар, эчәрләр һәм йокларлар. Аларга инде бәдрәфкә бару һәм тәһарәт алу кебек мәчеттән мәчеттә калу мөмкин булмаган эшләр өчен һәм аш-су алып килү өчен генә мәчеттән чыгу рөхсәт ителә. Әгәр гозерсез бер дөнья эше өчен мәчеттән чыгып, 6 сәгать кадәр вакыт үткәрсәләр, ихтикафлары бозылыр. Ихтикафтагы кешеләргә хатыннарының тәннәренә кул тидерү харамдыр. Әгәр дә мәчеттән чыккан вакытларында якынлык кылсалар, ихтикафлары бозылыр. Ихтикафтагы кешеләр мәчеттә намаз укырлар, Коръән укырлар, гыйлем өйрәнерләр һәм өйрәтерләр, зикер һәм тәсбих әйтеп, китап карап, дини мәсьәләләрен сөйләшеп утырырлар. Аларга мәчеттә дөнья эшләрен кылу һәм дөнья сүзләрен сөйләшү мәкрухтыр. Һәм инде бу кемнәр ихтикафта, шуларга кагыла торгандыр. Һәм инде, әлбәттә, инде Рамазан айларын тоттык. Инде ахырына якынлашып киләбез. Аллаһ Субхана Тәгалә тоткан уразаларыбызны кабуллардан кылсын. Һәм инде кемнәр ниятләп ихтикафка кергән, Аллаһ Тәгалә аларның ихтикафларын кабуллардан кылсын. Һәм инде тормышыбызга, барыбызда бу инде шәһәребезгә, дәүләтебезгә бәрәкәт килүгә бер сәбәп булсын. Һәм инде шушы көннәребезне Аллаһ Субхана Тәгалә иң хәерле көннәрдән насыйп кылып, киләчәктәге тормышыбызны да үзенең хәерле колларыннан булуыбызны, инде гамәл гыйбадәттә булуыбызны һәм җәннәткә җәннәткә омтылып җәһәннәмнән сакланучылар булуыбызны насыйп кылсын. Аллаһ Тәгалә тоткан уразаларыбызны, укыган намазларыбызны, кылган барлык гамәл гыйбадәтләребезне кабуллардан кылсын һәм инде бәндәчелек белән белеп белми кылган гөнаһ хаталарыбызны гафу кылсын. Бәрәкаллаһу ли вә ләкум фил Куръанил газыйм. ونفعنا وإياكم بالآية وذكر الحكيم إنه هو السميع العليم الغفور الرحيم المجيب الدعاء.